Ураза беренчедән инде ул фарыз булып санала. Димәк, аны тотарга мәҗбүри. Һәм шушы уразаны мәҗбүрине тотмас өчен билгеле бер сәбәпләр булырга тиеш. Катгый сәбәпләр эшләргә тиешле әйберне эшләмәс өчен. Уразага килгәндә инде моңа керә, мәсәлән, авыру, ниндидер ашарга комачаулый торган дип әйтик инде, яки анда киресенчә ураза тотарга комачаулый торган авырулар, дару эчүләр, мәсәлән, булырга мөмкин монда. Ашарга яраса да, мәсәлән, яки ярамаса да, дару эчәргә туры килә. Моңа керә хәлсезлек, мәсәлән, картлык сәбәпле. Моңа керә инде ниндидер теге баш авырулары һәм башкалар. Моңа керә бала табу, хатын кызның бала тапканнан соңгы көннәре яки имезгән вакытлары, корсаклы булган вакытлары, әгәр дә балага зыян килсә, шулай ук аларга инде ураза тотмаска киңәш ителә. Шулай ук сәфәрдә булган кешеләр, мусафирлар, мәсәлән, алар инде шулай ук ураза тотмаска мөмкиннәр. Менә инде гадәттә шушы сәбәпләр алар теге ураза тотмаска сәбәп булып саналалар. Һәм шуңа күрә дә кеше башка айда шушы уразасын тотарга мөмкин, бер дә тота алмаса инде фидия түли. Сәбәпсезгә инде керә кеше ураза тота ала торып та уразага керми, үстеләге белән болай гына тотмый. Тасым килми ди, мәсәлән, яки эшем күп әле минем ди. Я булмаса анда минем ашсы килеп тора гел ди. Ул сәбәп түгел ураза тотмаска инде. Шуңа күрә ул сәбәпсез калдырган була. Аны каза кылу тәртибе шулай ул. Сәбәпсез калдырсаң да, сәбәп белән калдырсаң да, аермасы юк аның. Әмма ничек була аның теге ахыр нәтиҗәсе? Әгәр син сәбәп белән калдырасың икән инде уразаны, бу очракта гынах булмый калдырган өчен. Син аны каза кыласың да шуның белән бетте. Әмма инде син әгәр дә сәбәпсез калдырасың икән уразаны, син аны каза кылган очракта да гынахы өстеңдә калачак. Шушы калдырган өчен. Шуңа күрә бу гынахны инде тәүбә итеп, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап кына бетерергә була. Әмма тагын бер очрак бар, мәсәлән, кеше уразага керде, иртә белән ниятләде, һәм инде шушы уразасын бозды үз теләге белән, бер сәбәпсезгә. Сен туйдым әле мин, тотмыйм әле бүген дип. Бу очракта инде каза кылып кына калмый шушы көнне, тагын 60 көн буе бер тоташтан тотып чыгарга тиеш була, штраф дип әйтәбез инде, каффарат уразасы. Шушы уразасын кереп бозган өчен. Калган уразаларны бүлеп тә тотарга була, берәр көндә, берничә көндә, кыскарак көндәрне сайлап та тотарга була. Монда инде аның билгеле бер таләпләре юк. Ягъни ничек үзеңә мөмкин, шулай тотарга мөмкин. Мәсәлән, кайбер кеше көннәр озын булганда тота алмый. Шуңа күрә дә көннәр кыска булганда тотарга мөмкин. Калган уразалар инде ул бурыч кебек. Бурычны тизрәк түләгән саен әйбәтрәк. Әмма аны түләргә мөмкин үлгәнче. Ягъни син инде, мәсәлән, сузып йөрисең икән, ул синең өстеңдә торачак, үлгәнче шулай торачак инде ул. Шуңа күрә дә аны билгеле бер теге шушы вакытта тотып бетерегез дигән әйбер юк, әлбәттә тизрәк инде түләсәң бурычны әйбәтрәк. Ләкин әгәр кеше үлеп китә икән, һәм тоткан уразалары кала икән, мәсәлән, тотылмаган килеш инде, үлгәннән соң да фидия түләнә. Ягъни кеше вафат булганнан соң аның малыннан акча алынып, тотмаган уразалары өчен түләнелә, фидия итеп, үлгәннән соң. Яки аны балалары эшли бу эшне. Шулай итеп кешенең өстеннән төшерелә, аннан соң үлгәннән соң. Калган ураза өчен ният кылына каза кылу дип. Монда инде конкрет көнен әйтеп каза кылырга кирәк була. Яки анда, мәсәлән, соңгы тотылмый калган Рамазан аеның уразасын каза кылам дип ният кылырга кирәк. Мәсәлән, көннәр белән белмәсә. Белә, мәсәлән, ул үзенең, мәсәлән, анда бер ничәдер көн калганын дип әйтик инде. Әмма кайсы көннәрне икәнен хәтерләми, кайсы Рамазан икәнен, я булмаса кайсы даталарын икәнен хәтерләмәсә, шулай итеп ул аны соңгы калганы дип ниятли ала. Әгәр белә икән кайсы көнне калганын, язып барган икән, мәсәлән, бу очракта инде фәлән көнне калган уразаны каза кылам дип ниятләргә. Шәввәл аенда 6 көн ураза тотарга теләсә кеше инде, монда шулай ук аның билгеле бер шарты юк. Башта Шәввәлне тотарга мөмкин, аннан соң калган уразасын.